Сәлем, Бозатлык радиосында Татарча подкаст һәм аның алып баручысы Эльвира Гарипова. Без бүген шәҗәрәләр төзү, нәсел агачы төзү турында сөйләшәчәкбез. Кунакларым Чаллыдан шәҗәрә төзү остасы Дамир Шәйхетдинов һәм Уфадан шулай ук шәҗәрәләр остасы тел галиме Тимур Мөхтаров. Хәерле көннәр барыгызга да. Хәерле көн. Алмаһагыз. Сүз башлаганчы шуны әйтәсе килә, бу атнада Россиядә архивлар көне, ул 10 мартта, һәм икенчедән Татарстанның архив комитеты Ядкәр шәҗәрәләр проектын тормышка ашыра башлады. Һәм иң беренчеләрдән булып Актаныш районында халык белән очрашулар узды. Рәсми мәгълүматкә караганда, генеалогия порталы инде ябык тәртиптә эшли. Татарстандагы 21 авыл диджиталлаштырылган һәм индекслаштырылган. Кертелгән белешмәләр буенча ул платформа эчендә шәҗәрә агачы төзи торган интеллектуаль системада булдырылган. Анда барлыгы 111 миллион язма индекслаштырылырга тиеш дип әйтәләр инде. Ни өчен архив хезмәткәрләре авылдан авылга йөриме? Чөнки авылда яшәүче һәр кемнең шәхси мәгълүматын кулланырга ярый дигән ризалыгын алу кирәк икән. Күп очракта авыл халкы берничә нәселгә барып тоташа, берсе ризалыгын биреп, икенчесе бирмәсә, эзләнү авырая диләр инде. Һәм булай бу проект 3 ел эчендә тормышка ашырылырга тиеш, ләкин чынлыкта күпмегә сузылыр билгесез. Әле ул ябык, анда без кера алмыйбыз, сез дә кера алмыйсыз. Дамир, сез ничек уйлыйсыз, ни кадәр шәп әйбер булачак бу? Беләсезме, менә бу проект турында мин моннан бер 5, бәлки 6 ел элек кирәкле урыннарда сөйли башлаган идем. Кем дә булса ишетеп, моны тормышка ашыралар дип. Мин фикер шул иде. Сайт булдырырга, шул сайтта бүләргә республиканы районнарга, районнарны авылларга, авылларны нәселләргә һәм шуның һәрбер нәселнең шәҗәрәсен төзеп, шунда кертергә кирәк дип. Шундай сүз йөрттем. Хәтта ялгышмасам, Татар конгрессының бер утырышында да әйттем бугай мин моны. Һәм менә ниһаять шушы тормышка ашырыла башлады. Бу әйбәт башлангыч һәм хөкүмәт тарафыннан моны аңлау һәм матди яктан ярдәм булу бу бик тә яхшы күренеш инде. Тимур, белүемчә, Башкортстанда моңа охшаш сайт эшли иде. Күп кенә мәгълүмат интернетка чыгарылган иде, ләкин бүген мин аны ачып карадым, ача алмадым. Бармы ул? Анда ниләр табып була булса? Башкортстанда basharxiv.ru дигән бер сайт бар. Онда иң мөһиме, иң баштан 1917 елгы авыл хуҗалык ревизияһы, перепись материалдары индерелгән. Бик уңайлы, файдалы нәмә. Менә Дамир әфәнде әйткән шул ук принцип бундагы сайтта районнарга бүлеп, шуннан авылларга бүлеп, менә шундай рәвештә онда материалдар хаклана һәм табырга була. Менә тагын ниндәй сайтлар бар? Менә үзе башлаган кешегә кайдан нәрсә карап була? Гомумән ачык интернетта, ачык урыннарда нәрсәләрне карап була бүгенге көндә? Безнең Башкортстанда тагы бер AIPS дигән бер ресурс бар ине. Онда 19-нчы буаттагы ревизиялар Башкортстан һәм күрше территориялар буенча хакланган. Шулар хәзер инде бу яңа сыккан Башархив сайтына күсү процессында улар. Шуга әлеге вакытта улар элекке сайтта, яңа сайтта әле тулынса юк. Генеалогияга багышланган башка төрле сайтлар һәм шулай ук Ядкәр проекты турында Казаннан шәҗәрәләр төзү ustaсы, моннан тыш Татарстан дәүләт архивында эшләү тәҗрибәсе булган Рамил Габдрахимов белән дә сөйләшкән идек. Менә нәрсәләр сөйләде ул? Башкортстанда Башархив дигән сайтка анда ревизиялар, сельхозперепислар куелды, ләкин Башкортстанда гына түгел, күп регионнар шундый диджитал проектлар ясый. Мәсәлән, архив Югры бик кызык сайт ясады, шулай ук анда үзенең шәҗәрәне төзергә була. Волонтер буларак метрикаларны кертергә була шул сайтка. Пермский архивта күптән үк инде поколение Перм дип атала, ялгышмасам.
шулай ук метрикалар төшерелеп, индексироваться ителеп, демәк, булган язмалар компьютер форматында кертелеп, шулай ук үзеңнең тармакларыңны тапсаң була. Ну, анда инде күбесенчә православный шәҗәрәләр дип әйтсәк була инде. Аннары Астраханда кызык проект бар. Татарстан шулай ук бу якта бик актив эшли. Ядкәр дигән проект башланды менә хәзер. Анда инде демәк шулай ук меценатлар белән бергәләп бөтен булган архив язмаларын, күрше регионнарда саклана торган Татарстанга бәйле архив язмаларын индексировать итеп, демәк шулай ук электрон форматка, компьютер форматына кертеп, аерым бер зур портал ясарга тырышалар. Шунда инде бөтен кешеләрнең шәҗәрәләрен әзерләп, шунда сакларга. Шундый менә планнар бар архивта. Дамир әфәнде, менә сез шәҗәрә төзү белән күптән шөгыльләнәсез бит инде. Моның белән кызыксынучылар артамы, кимиме бездә? Татарстанда дип әйтәсем килә. Birinci мәлне мин бит инде популярлык үземнең хезмәтемдә инде югары түгел. Хәзер инде кызыксыну да күбрәк булуын мин сизәм. Һәм кызыксындыручылар да күбрәк, әлбәттә. Бу өлкәдә эшләүче белгечләр дә күбәя. Әйтергә кирәк, менә бу хөкүмәт тарафыннан бу әйберне эләктереп алулары, аңлаулары шул турыда әйтә, кызыксыну арта бара. Әмма мин Тимур әфәнде әйткәнне дәвам итеп нәрсә әйтәсе килә. Башкортстандагы сайтта анда әзер документлар кертелгән. Бу бик яхшы, безгә белгечләр өчен бу бик яхшы, әлбәттә. Әмма менә үзе төзегән кешегә аларны чылбырларны бәйләү, метрикаларны укырга кирәк бит әле. Метрикалар алар гарәби язуда, искимләдә. Менә шуларны тоташтыру ул катлаулы мәсьәлә булып тора. Бу әлбәттә документлар беренче чиратта белгечләргә кирәк. Ә менә безнең Татарстан хөкүмәте ярдәме белән башланган башлангыч дип әйтик. Ул әзер шәҗәрәләрне сайтка элүне күздә тота дип аңладым мин. Һәм монда буларны сайтка кую, бөтен дөньяга күрсәтерлек итеп эшләү ни өчен кирәк? Без шушы шәҗәрәләр белән кемнең кемгә туган икәнен, кем белән бәйләнешле булуын күрә алачакбыз. Монда бит әле шәҗәрә генә түгел, тамга дигән әйбер бар. Тамга аркылы без бер-беребезгә туганлыкны, кан бәйләнешләрендә күрә алачакбыз. Үзебезнең әйтик миграция дип әйтикме, инде бер авылдан икенче авылга китүләрне күрәчәкбез. Нәсел җепләрен шулай итеп тоташтыра алабыз. Менә башкортларда аңлашыла инде, менә без аларның тамгаларын да әлегә кадәр сакланып, әлегә кадәр бер-берсенә тапшыруларын беләбез. Менә татарда ул тамга ни кадәр сакланган соң? Искерәк дип әйтик инде, кабер ташлары бар. Менә аларда тамгалар бар, кайберләрендә, кайбер авылларда, бурынгырак авылларда. Моннан тыш, ул башкортларда гына түгел, ул татарларда да һәрбер кешенең, һәрбер нәселнең нәсел тамгасы бар. Моны метрикаларның никах дәфтәрләрендә, никах өлешләрендә табырга була. Әйе, мин раслайм, сынапта менә никах язуларында онда башкортлар гына түгел, башка милләттәр, сословиялар тарафыннан шундай тамгалар куелган һәм бу кайсы бер сактарда, күп вакытларда я татарса, башкортстан, руса, я да белмәгән кешеләр ошол тамгаларды куйган имза урынына. Никах вакытында ошонда ошо китаптарда. Аннары Тимур бу тамгалар турында сөйләшә башлагач, менә Башкортстанда башкортларда бит инде ру кабиләләргә бүленеш бар. Ул төшенчә ул әлегә кадәр сакланган, аны популярлаштыру бара. Һәм ни кадәр менә бу үзеңнең кайсы да булса кабиләгә кергәнеңне документлар белән раслап була? Уны шулай расларга була. Элек Башкортстанда волостьтар, улар менә кабиләләргә тап килгән. Кабиләләрнең авылларына. Кайсы бер сакта волость башка волостьтар менән нисектер катнашып, нисектер шулай теге кызык кына урынлашкан
Чөнки авылдар, төрле кабиләләр, улар үз аша катнашып кына торган. Һәм менә без ошо ревизская сказкаларды карап, мәсәлән, ошо башкорт ниндәй волостьта яшәгән, димәк, ул ошо ырудың башкорты. Мәсәлән, Тамьянская волость дигән язылган икән. Менә минең авылым Шыгай авылы, ул Тамьян волостьына караган. Димәк, без аңлайбыз, ул Тамьян ыруына караган. Безнең шулайрак Башкортстанда бүленеш булган. Шуннан ул бөтерелгән, ул волостьтар. Һәм улар инде территорияларга карай башлаган, һәм онда инде кыенрак була. Кызык. Менә Тимур әфәнде, сезнең ничек Башкортстанда менә бу шәҗәрәләр төзү ул бер заманны бик популяр булып алды, әйме шәҗәрә бәйрәмнәре уздыру ул дәүләт дәрәҗәсендә шулкадәр аны зурладылар. Инде бүгенге көнгә Башкортстанда шәҗәрәсен төземәгән кеше дә калмагандыр дияр идем мин бар әле. Сезнең бүгенге күзәтүләр ничек? Кызыксыну кимемиме? Юк, минемчә кызыксыну кәмемәй, бик әүдем эзләйдәр, авылдан килеп төрле менә шәҗәрә байрамы яй көне була икән, шул авылдың кешеләре күпләп килә башлайлар. Һәрбер әле авыл үткәрмәгән ул теге байрамды. Кайсы бер авылдар улар икешәр хатта үткәрә, кемдер беренче тапкыр өлгермәгән, мәсәлән. Менә шуга ул процесс бетмәячәк, шуннан яңа буындар килә бит инде яшьтәр. Әгәр дә борынгы буын улар менә мәсәлән әбидәнме я олатайданмы, картатайдан белеп белгәндәр ул шәҗәрәне, уларга шул җитә ине. Яшьләргә уларга архив материаллар менән расларга кирәк. Шуга шундай максат менән дә киләләр. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Менә мин үземнең шәҗәрәмне төзергә телим ди. Хәтта профессионал генеологка мөрәҗәгать итсәм дә, мин башта ниндидер мәгълүмат тупларга тиеш буламдыр, әйме? Кемнән нәрсәләр сораштырырга кирәк? Иң беренче, менә башлаганда. Безнең шундай анкетабыз бар. Ул анкетага берничә сорау бар. Иң мөһиме, сезнең картатайыгызның туган авылы, уның туган елы һәм картатайыгызның тугандарының исемләре. Мәсәлән, апаларының я кустыларының, шуларның исемләре белеп, уларның да елдарын мөмкин булса язып бирәбез. Без шулардан ул мәгълүматты кулланып башлайбыз инде. Мин эстәп әйтәм, генеалогия белән шөгыльләнгән кешеләргә җайлы булсын өчен революцияга кадәр туган булса, бабасы инде менә ансы безгә уңайлырак була. Тырышырга кирәк. Хәтта менә Тимур әфәнде дөрес әйтте. Үзегезнең бабагызның туган елын белмәсәгез дә, аның бер туганнарының исемен яки туган елын белергә кирәк. Чөнки ата гадәттә бер кеше бит инде, шулай итеп ялгап кирип китергә була. Чөнки кайбер еллары метрикаларның сакланмаган булырга мөмкин. Менә шул ягы да бар мәсәлән. Әти ягын карарга кирәкме? Әни ягын карарга кирәкме? Татарларда күбрәк әти ягын карыйлар, әйме? Ни өчен шулай ул? Хәзер феминизм эпохага, шуга күп заказчиктар, улар ике яклап та, ике өләсәйдең шәҗәрәһендә һорайдар. Шуга килеп сыга, менә шундай 4 яклап, һәрбер кешенең 4 яклап заказ бирәләр. Һәм бик теге белгеһе килә, менә ошо минең картинәем, уның исеме кем? Ошо картатайымдың теге элекке картатайдың уның катыны исеме кем булган? Шуларды бик нык кызыксыну туа. Мин сезгә бер кызык кына мисал китерәсем килә сезгә игътибарга. Күптән түгел генә белдем мин бу турыда. Кайсы авылда, кайсы районда, кайсы республикада икән әйтмим, чөнки ярамый. Әмма
bir kişi var. Bu minнән хәзер өлкәнрәк инде. Bu бик каты авыру кеше, тумышыннан авыру. Паралич инде, йөри алмый бу тумышыннан шундый хәлдә. Аның сеңлесеме, апасымы булган. Ул да шундый диагноз белән йөрмәс булган инде. Хәзер булар үсә төшкәч, бу кеше инде үзенең генетикасын тикшерә башлаган. Һәм үзенең канында тикшергән, әти-әнисенең дә канын тикшергән. Нәтиҗәдә моның әтисе белән әнисе туган булып чыкканнар. Менә шәҗәрәне ике яктан да өйрәнү кирәк, бер яктан бу бер мәсьәлә. Икенче яктан безнең бит хромосомнар, ират хромосомасы бар, хатын-кыз хромосомнары бар бит инде, шул яктан өйрәнергә кирәк. Һәм менә шу генетик конфликт булмасын өчен шәҗәрәне әти ягыннан да, әни ягыннан да белергә кирәк. Бу инде эш бетте түгел, буны өйләнгәнчә өйрәнергә, белергә кирәк. Менә элек бит инде нәрсә булса эшләсә дә, патшага хат язса да, үзенең шәҗәрәсен куйган, язып җибәргән. Монда да шулай, кияүгә бирәсең икән, улыңны өйләндерәсең икән, бер-береңнән сорарга тиеш. Синең шәҗәрәң нинди? Кая бер-берең белән шәҗәрә алышкач, килешенгәч инде, брак по расчету дип әйтмәгез инде моны. Әмма бу инде бик әһәмиятле әйбер. Мин үзебезнең авылда да шундый кешеләрне беләм, аларның туганлыклары бар. 4-нче, 5-нче буында алар туган булып чыгалар. Табиблар әйткән, 50% очракта, 50-гә 50 дип әйткәннәр инде. Шундый каршылыклар була. Монда бит инде кайсы як хромосомнар, мәсәлән, әтисе белән әтисе туган булса, бер хәл. Әтисе белән әнисе бер туган булса, яки әниләре туган булса, икенче очрак бит инде. Шуңа күрә мин инде генетик конфликтларны өйрәнгән кеше түгел, әмма менә безгә бу менә мисал булып тора инде. Шәҗәрәне белер өчен, генетик каршылыклар булмасын өчен, менә бик яхшы мисал. Бу уңайдан шәҗәрәче Рамил Габдрахимовның да фикерләрен тыңлап алыйк әле. Шуннан да татарларда классик шәҗәрә ул ата ягыннан ясала һәм татарларда гына түгел, гомумән күп халыкларда ул ата ягыннан бара. Архивка шулай ук ата ягыннан күбрәк килә, ләкин еш кына әбиләре һәм әниләре ягыннан ясарга кушалар. Ләкин монда нинди бер кызык хикмәт бар. Без әби яисә әни ягыннан ясый башласак та, ул аннары барыбер ата ягыннан килеп чыга. Нигә? Чөнки без аннары инде әбисен тапкач кешенең барыбер аның атасын эзлибез һәм атасыннан төшеп китәбез. Саф ана ягыннан шәҗәрә ясау ул бик авыр һәм ясап булмастыр дип тә уйлыйм, чөнки элеккеге документларда язмалар ул Иратның авылында барган. Димәк, Ират үзенең хатынын икенче авылдан барып алса, без инде аннары ул хатынның таба алмыйбыз, чөнки ул икенче авылдан була. Кайсы авылдан икәнен документларда еш кына язылмый. Документларны кайлардан эзлисез һәм нинди авырлыкларга тап буласыз? Белгәнемчә, Татарстан архивында анда ничәнче елдан гына документлар саклана? Дамир. Шәҗәрә төзүдә төп каршылык безгә документларның төрле архивларда булуы. Әлбәттә, сакланмауы, кайбер документларның гомумән сакланмауы безгә авырлык инде тудыра. Һәм менә мәсәлән, административ үзгәрешләр. Авыл башта бер өязгә керә, бер губернага керә, аннары икенчесенә керә. Документларның кайда ятканын белеп тә бетереп булмый. Менә шуңа күрә төп каршылык итеп без инде документларны шушы тарау ятуын күрәбез һәм хыялым менә шуларны үзәкләштерү дигән әйбер булса, безгә күп кенә җиңеллек булыр иде. Бездә ул тиклем проблемалар юк. Күп документлар улар безнең милли архивта саклана бит инде. Хатта Татарстанның бер өлешенең документлары ята бит инде саклана. Улар хәзер цифрлаштырыла, серверга индерелә, фотога төшереп, сканировать итеп, хәзер шул процесс бара. Һәм хәзер эшләргә җиңел.
Ләкин уларның бөтәһен дә серверга, интернетка куеп булмай, чөнки улар бик зур күләме уның һәм закон буенча ла кыен бит инде, чөнки персональ мәгълүмат бит инде бар. Шуңа архивка барырга кирәк, унда утырып вакыт узгарырга кирәк. Моныһы әлбәттә кыенрак, чөнки унда зур сираттар, төрле райондан кешеләр, карт кешеләр килеп, уларды куып булмай бит инде. Уларды алдан ибәрәһең. Башта улар кайтсын дип шулай тырышалар инде архив хезмәткәрләре. Һез өфөнекеләр хуңрак килерһегез, я хуңрак утырырһығыз компьютер алдына. Тегеләре белмәй, мәсәлән, карт булгас, я шундай ниләр. Менә шундай гына безнең кыенлыктар. Һәм тагы шул персональ мәгълүмат закон каты уның булуы, шуныһы ла безгә кыен. Татарстан хакимияте дә шулай дип, шуңа күрә авыллардан авылга йөреп, һәрберсеннән имза алалар, алырга тиешләр. Бу бик амбициоз проект дип уйлайм. Ул һәрбереннән нисектер ыю, бу шул тиклем тегене юридик яктан бу зур процесс. Менә сез әйтәсез, архивның үзенә барып утырабыз дип, булай анда ниндидер хат белән генә җибәреп җавап алып булмыймы? Буладыр бит инде алай да. Менә Татарстан архивы, унда хат җибәреп шулай эшләргә була. Уларның менә ошо услугалар бик үсешкән инде. Безнең архивта ул тиклем түгел. Унда ла шундай шәҗәрә төзүче шундай бер бүлек бар. Архивта шунда мөрәҗәгать итеп була, ләкин барыбер барырга кирәк. Булай гына хат кытай язып, котылып булмай инде. Барыбер шул бесмаһам бер тапкыр була инде. Бу шулай ук авырлаштыра инде, менә үзең эзләп йөрергә дип уйласаң, бәлки ерак район булмасын, чит төбәкләр булырга мөмкин, менә безнең ише кешеләр. Уларга инде без ярдәм итәбез, чөнки безнең оешма, без инде улар менән договор төзүбез интернет аша. Һәм түләүләр алабыз инде интернет аша. Тимур, ул сезнең шундый оешмамы, ул шәҗәрә төзү оешмасымы? Бу эшлекле династия яуаплылыгы сикләнгән оешмаһы. Мин уның директоры һәм без договор төзүп, менә күп кешеләр ислап төрле илдән, кайдалыр Европадан мөрәҗәгать итәләр, улар килә алмай. Мәсәлән, безгә мөрәҗәгать итә, без улар өчен табабыз. Һәм электрон рәвештә уларга адак мәгълүматларны ибәрәбез. Күпме тора инде менә бу эш? Гомумән менә күпме акча әзерләргә кирәк булырга мөмкин? Ничә сумнан башлана? Һәр бер линия өчен, мәсәлән, сезнең карт нәнәегез өчен уның бер линияһы бит инде, карт атайыгызның икенче линия, шуннан әниегезнең дә уның атаһы да бар, шуннан әние бар. Уларның да линиялары бар. Менә һәр бер линия безнең 15 мең был базовый хакы. Анда инде өстәлергә мөмкин. Мәсәлән, әгәр дә кешеләр теләһә үзенә берәй матур итеп рәсем төшерергә, ошо шәҗәрәне я башкаса нисектер, уларын да эшләйбез, unda хакы арта әлбәттә. Ул менә бер линия нәрсә дигән сүз? Ничә буын була ул? Мәсәлән, әтиемнең әтисе, аның әтисе. Менә ничек? Ул буынды 8-9 10га җиткерергә була. Унда буын мөһим түгел, унда елы мөһим. Мәсәлән, уртаса 1740 елларда башлана безнең шәҗәрәләр. Чөнки Башкортстандагы архивтар шу елларга кадәр шулай улар буенча төзергә була. Дамир сездә ничек? Шәҗәрәне бит аны төрлечә төзеп була. Күләмле итсәң, әйтик, Мәскәүдән, Иргададан тагын документлар кайтарта башласаң, хакын арттырырга туры килә бердән. Икенчедән, шәҗәрәнең күләме бер әйбер, менә документларның булуы икенче нәрсә. Әгәр әз генә документ белән шәҗәрә төзүсәң, аның өчен бик нык җентекле һәрбер документны өйрәнергә туры килә, номинал икенче. Шуңа күрә хезмәте аның хәтта күбрәк тә булырга мөмкин. Эшнең каталыгына да карый, һәм документларның шәҗәрәнең күләме белән бәйле.
шәҗәрәләрен үзләре төзергә җыенучылар өчен Татарстан дәүләт архивы белән эшләү үзенчәлекләрен һәм андагы кайбер бәяләрне дә белештек. Алар менә булайрак. Мөрәҗәгатьләрне архив 1 айдан 6 айга кадәр карый. Монда инде кешегә мәсәлән бер генә факт кирәк булса, мәсәлән бабасының тууы турында факт кирәк булса, аны архив 1 ай эчендә карап бирә. Тизрәк тә була ала. Ә инде кемгә шәҗәрә ясау кирәк, берничә факт табу кирәк, анда инде 6 айга кадәр сузыла. Онытмаска кирәк, архивка бик күп кеше мөрәҗәгать итә, якынча 2000 запрос ел саен килеп бара, һәм ул сан үсеп кенә бара. Шуңа күрә монда сабырлык кирәк архивка мөрәҗәгать иткәндә. Архив мәгълүматны ул түләүле акчага бирә. Бер фактны алу өчен 770 сум түләргә кирәк була, ул предоплата кебек бара. Димәк, архивка килсәгез, сез договор төзисез һәм предоплата 770 сум биреп калдырасыз. Аннары инде сезгә шәҗәрәгезне тагын тирәнрәк белергә теләсәгез, шәҗәрәгезне, архив үз эшен тагын башкарып бара һәм сезгә соңыннан тагын менә шулай итеп һәрбер факт өчен 770 сум җыеп барып инде бер ахыргы счет бирә. Ул якынча инде 5000-нән 7000-гә кадәр килеп чыга ул справкаларны алу. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм без Чаллыдан Дамир Шәйхетдинов, Уфадан Тимур Мөхтаров белән шәҗәрәләр төзү турында сөйләшәбез. Дамир әфәнде, сез рәссамнар белән эшлисез, әйме? Формалаштыруны дип әйтик инде. Ул нинди формаларда ясыйсыз сез аны? Гомумән просто схема гына бирәсез. Агач рәвешендә. Менә күргәнем бар, сезнең шундый матур рәсемнәр дә бар, гадиләре дә бардыр инде, әйме? Мен менә шәҗәрә төзегән кешегә ике әйбер тәкъдим итәм. Беренчедән менә шу схема. Схема менә китап шикелле, ул һәрвакыт уңайлы. Ачтың, карадың, аны үзгәртергә була, өстәп куярга була, каләм белән кырына язып дигәндәй, яңа мәгълүмат ачылса. Ә менә матур агачны аны үзгәртеп булмый. Ул аның һәрбер нәрсәнең үз урыны бит инде. Менә Аятул Курсине бит элеп куялар, аны бит инде стенага үрмәләп менеп һәр вакыт укымыйсың аны. Шулай бит. Ул теге аның теге эстетик ягы бар инде. Менә бу да искә төшереп тора. Менә шушы бабаларыңны искә алып, дуга кылырга тиеш дигән шикелле инде. Шуңа күрә мин шәҗәрәнең төп өлешен шушы рәсемгә кертү ягында. Куй итеп ясасаң, аның инде теге исемнәре дә бик күренеп бетми бит инде. Бик якын килеп күзлек киеп карамасаң. Ничә исем була гадәттә бер агачта? Без бит инде ират линиясе буенча төзибез агачны. Гаиләдә ир балалар 16 туса, нәсел нык үрчи. Кыз балалар, әйтик, 10 кыз туган икән, бер малай гына икән, нәсел бик үсә алмый. Кыз чыгып китә, инде ул башка нәселне дәвам иттерүче булып китә бит инде. Шуңа күрә кайвакыт миңа үпкәләп әйтүчеләр дә була. Нишләп менә аның шәҗәрәсе 200 исем, минеке 100 генә дип. Мин әйтәм, мин бит гаепле түгел, сезнең кыз гына туганга. Шуңа күрә шул яклары бар инде. Әлбәттә, минем 250 исемле шәҗәрәләрдә төзегәнем булды. 50 исемле шәҗәрәләр дә бар. Ул инде менә шу әлеге дә баягы нәселнең ничек итеп үрчүенә карый. Сез әйттегез инде, менә сез документларны гарәп имласында да, латин имласында да укыйсыз, әйме? Сез аны укырга өйрәндегезме үзегез, электәнме? Беләсезме, бөтен нәрсә башланды үз шәҗәрәмнән бит. Хәтта мин әле үзем төземәдем дип әйтергә була. Миңа ярдәм иттеләр. Һәм шуннан соң эзләнә, кызыксына, монда нәрсә язылган икән дип өйрәнеп мәҗбүр булдым инде. Шуннан соң өйрәнеп киттем һәм җәһәт кенә хәзер метрикаларны укып барабыз, аңлашыла. Әкрен генә кайбер терминнарны теге сүзлекләрдән карап өйрәндем инде. Тагын бер кызык әйбер бар бит инде, менә кеше бит инде вафат була, аның диагнозын язып куялар. Менә шу диагнозларның аталышын, элекке аталышларын өйрәнүдә бер үзе бер кызык әйбер бит инде. Әлбәттә, анда медицина ул вакытта бик булмаган. Мәсәлән, кешенең эче авыртса,
анда бит инде төрле сәбәпле авыртырга мөмкин. Аны язып куйганнар. Эш рәнҗүе илә вафат дип. Әйе. Я иһә, мәсәлән, Сирхау менән Ютәл белән шулай язалар. Әйе. Гомум атама дип әйтик инде. Бик кызык, бик кызыктыр ул менә шул әнә шундый мәгълүматкә ия булу һәм шундый мәгълүматны күрә алу, әллә кая борынгы гасырларга төшү һәм аның ул бит инде ул расланган әйбер, ул документ, ул тотып карыйсың бит әнә шул әйберләрне тотып карау. Менә миндә хәзер мотивация уянды үземнең дә шәҗәрәне барларга дитергә. Ул эш ысынлап та шундай мистик әһәмияткә ия. Ул менән шөгыльләнә башлаган, унда шундай мистик ниндәйдер осрактар була. Була ла куя. Мәсәлән, Sizin картата бабаларыгыздың катындарының исемдәре, мәсәлән, олар кайбер сакта кабатлана. Мәсәлән, тегене булды Миңлегөл, 5 буын үткәс, тагы Миңлегөл, я тагы әллә нинди тагы шул ук бер нәмәләрдә хайлайдар. Бер үк исемдәрде, я мәсәлән, үлгән кустының исемен үзенең улына кушалар, я теге башка һәм я мәсәлән дата туган көндәре даталары, я үлгән көндәре даталары нисектер тап килә, бүгенге даталар менән. Буларды байкау үзе шундай зур тәҗрибә инде. Менә татар башкортта бит ул теге туганнарның исемен бирү дигән әйбер бик таралмаган бер яктан. Менә минең осракта бик нык еш осрай ул 20нче буат башында. Мәсәлән, олар әйтәм бит, үзенең агаһының үлгән, иртә үлгән агае, оның хөрмәтенә исем кушалы куя. Мәсәлән, кызына үзенең өләсәһенең исемен кушалы куя. Менә шундай бездә ул булган. Тамир әфәнде, сездә андыйлар очраган булдымы? Табигатьтә цикллар, алгоритмнар булган кебек, минемчә борынгылыкта шушы исемнәр куюда ниндидер бер тәртип булган, алгоритм булган. Һәм исем барыбер исемнең ниндидер илаһи дөньяга бәйләнеше бар дип уйлыйм мин. Менә андый белемнәргә мин үзем әкрен генә килеп барам һәм шушы мәсьәләне өйрәнәм. Әйе, исемдә хикмәт бар, бик зур хикмәт бар. Безнең мәсәлән тел менән булышабыз бит инде без галимдар. Безнең унда исемдәр турында фән бар бит инде, ономастика. Шуларды карап исемдәрде кызык була ла куя. Мәсәлән, борынгы төрки исемдәр. Шулар кемдә осрай? Мәсәлән, башкортларда күбрәк акланган икән. Шуннан гарәп исемдәре нисек таралган? Ул бит инде муллалар эше бит, ул теге гарәп исемдәрен кушу. Шуннан улар юкка сыгып, яңа исемдәр киләле. Шуннан Наил һәм я шул Робертмы, я башка. Менә шуларды карайһың да, шул исеменең бик теге мөһиме булуын аңлайһың. Һәм уларның шундай үз тормышы бар икән. Сөйләшү ахырында бер сәеррәк сорау бирәсе килә сезгә. Бер көн мин Ялкын журналында укыдым. Бер туташ үзенең бабалары хакында белергә теләгән һәм архивларда казынмаган диярлек, чөнки күп мәгълүматны гаиләсендә таба алган һәм Ольга Валяеваның нәсел расстановкасы марафонын узган. Родовые расстановки дигән әйберне бәлки ишеткәнегез бардыр. Аны Берт Хиллингер дигән психолог бер элегрәк кертеп җибәргән. Имеш әйтик, бер затта хатын-кызлар гел бәхетсез була. Шуны үзгәртү өчен бөтен нәселеңне барлап, үзеңне шул урынга, шул алар урынына куеп, нәсел кодын үзгәртеп җибәреп була. Менә татар башкортта да бар бит инде ул нәселдә булмаган нәрсә, яки аларның затлары шундый инде дип әйткән әйберләр. Ничек уйлыйсыз, менә никадәр менә бу әйбер мөһим була ала, менә шушы нәселләрне барлау, үзеңнең затыңны белү, менә шушы әйтәләр бит, менә буларның нәселе сулга йөри торган нәселләр анда. Менә бу нәселдә чынлап та хатын-кызлар я иртә үлә, я бәхетсез була, я ялгыз була.
кайбер нәсел була шундый, менә яшь балалар тормый, үләләр анда ниндидер. Менә шул әйбер турында сезнең уйлап караганыгыз юкмы? Һәм никадәр менә шушы әйбер, менә шушы кодны дип әйтик микән инде ул, менә шушы нәселдән аны үзгәртеп булганы. Булды шундай мистик нәмәгә әйе, кайбер сакта уйлап куяһың. Минең тәҗрибәмдә, мәсәлән, нәселдә өлкән улы һәр вакыт күбрәк улар дәвам итүселәр, нәселдә һәм бүгенге вакытта яшәгән кешеләр шул нәкъ өлкән улдарының балаларымы, оныктарымы, яндәре шулайрак кебек тоела. Инде теге бәләкәйрәк улдары, онда я кинья малай шуның күбрәк, мәсәлән, нәселдәре кала. Шулайрак миңа күренә. Һәм ысынлап та менә берәй зур түрә булһа, һинең нәселдә, әлбиттә, ул 7 буындан һуң да беленә ул. Кайбер теге кыен язмыштар шунан күренә кебек ымак. Бәлки гунахтар алынган микән ул вакыттарда, ул түрәләр, улар бит күп гунах ала. Шунда эше шулай. Мәсәлән, шул ук вакытта укымышлы уларның балалары була бит инде. Укымышлы булгас, уларның да яшәргә, нәсел калдырудың шундай шанстары күбрәк. Шулар бар. Уны инде мистика түгел, уны инде социаль хораудар. Ләкин менә мистик хораудар әлбиттә күп, һәм шул расстановкалардагы ысынлап та ышанырга була. Ул ниндәдер бар ул. Чөнки мин күп кешеләрнең шундай килгән заказчиктардан уларның тарихтарын ишеткә туры килә. Улар шулай раслай, берәй схемала, берәй әйбер тапхалар, хатта кыскырып куялар. Менә шулай булган икән, менә минең атайым шулай булган икән, уның чөнки уның нәселдә булган икән дип әйтәләр. Мин бу сез әйткән әйберләргә нәрсә дип әйтә алам? Бердән аны biz үзебезнең бу өлкәдә белемебез шикле булу сәбәпле мистика дип әйтәбез. Асылда монда әлбәттә бернинди мистика юк. Менә без исем турында сөйләштек, әйеме? Менә кешегә исем ул психология кебек бирелә. Менә шундый исемне йөртәбез икән, безнең үзебезнең стереотип барлыкка килә. Менә шундый кыяфәтле кеше, мондый холыклы кеше, шундый исем белән йөри. Димәк, менә мәсәлән, Эльвиралар менә шундый икән алар дип фикер барлыкка килә, әйеме? Без ишебездән шулай инанабыз. Һәм шул элек исем кушу менә шундый психологик бәйләнеш белән булган ул. Менә генетик төрлелек ничек булган? Менә мәсәлән, кешенең ашказаны авырта башлый икән, аңа боржоми эчәргә кушалар, әйеме? Астма була икән, аңа китергә кушалар берәр җиргә, Кипрга монда, нигәме Төркиягәме яшәргә. Аңа диңгез һавасы кирәк диләр, әйеме? Шуның кебек моңа канның составын үзгәртергә кирәк. Шуның кебек менә бәйләнешләр бар. Һәрбер әйбернең закончалыклары бар бит инде. Тел дә шулай, исем дә шулай, кан да шулай, җир дә шулай. Кешенең генетикасын үзгәртер өчен аның яшәү җирен бәлки үзгәртергә кирәк була. Аңлыйсызмы сез? Чөнки бер җирдә мәсәлән бакыр күп, икенче җирдә башка матдәләр күп. Biz бит инде шушы су аркылы үзебезнең кан составыбызны үзгәртәбез. Бер халыкта бер авырулар бар, икенче халыкта бөтенләй юк ул. Чөнки төрлесе төрле җирдә яши. Менә шуңа күрә сез әйткән мисал журналдагы дискуссияме нәрсә булганында мин таныш түгел. Шул теманың бер дәвамы булып тора. Әйе, ниндидер нәселдә бәлки шундый психологик, аннары яшәү рәвеше белән бәйле ялгышлыклар булырга мөмкин, установкалар булырга мөмкин. Һәм мин бу әйберне таныйм, әйе, шундый әйбер булуы ихтимал. Һәм моннан чыгып та буладыр кебек. Чыгып була микән?
Әлбәттә була. Без менә моны өйрәнергә тиеш. Бу үзе бер фән бит ул. Беләсезме? Бу космос белән дә, җир белән дә, туклану белән дә бәйле темалар. Менә бит инде кеше авырса, аны бит инде бер генә белгеч тикшерми. Шулай бит. Терапевтына да керә, йөрәгенә дә керә, күзендә тикшерә, бавырында тикшерә, аннан соң башка органнарында тикшерә. Шуның шикелле сәбәпне ачыклар өчен төрле яктан килергә кирәк. Кызык бу шундый. Бер яктан фәлсәфи, икенче яктан фәнни, бәлки дә сорау шундый мәсьәлә булып кала. Фәндә фактлар җитми башласа, фәлсәфәгә кереп китәсең. Бездә шулай инде. Шушы нуктада сөйләшүебезне тәмамлыйк. Киләчәгеңне беләсең килсә, үткәнеңне барла дип әйтәләр. Чынлап та безнең сөйләшүдән дә аңлашыла кийме, үткәнеңне барлау, бабаларыңны барлау, ул күңел өчен генә түгел, ниндидер менә гамәли яктан да файдалы икәнне аңларга мөмкин. Зур рәхмәт сезгә сөйләшүдә катнашканыгыз өчен. Безнең кунакларыбыз Чаллыдан Дамир Шәйхетдинов һәм Уфадан Тимур Мохтаров булды. Сау булыгыз. Сау булыгыз, рәхмәт. Сау булыгыз. Бу Азатлык радиосының татарча подкасты булды. Безнең подкастларны сез azatlyk.org сайтында, YouTube, Яндекс.Музыка, SoundCloud, Spotify платформаларында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык аккаунтларында тыңлый аласыз.